Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Бала табышларга дәүләттән ярдәм арта. Үзенә бер интересный вакыт. Кеше гомеренең иң күңелле чоры студент еллары. Чираттагы янгын Кызыл Әтәч Тихоновка авыл җирлегенең уяулыгын тикшергән. 24 январь иртәсендә Тихоновка авылында Терешко урамындагы йортта янгын чыккан. Нәтиҗәдә ут йортның түбәсен юк иткән, йорт эченә дә зыян килгән. 64 яшьлек хуҗабикә тын юллары пешеп Әлмәт район үзәк хастаханәсенә озатылган. Ул документларын саклап калырга, янгынны мөстәкыйль рәвештә сүндерергә тырышкан. Якынча мәгълүматларга караганда, янгын электр җиһазны монтажлау кагыйдәләрен бозу, электр җиһазын урнаштыру һәм эксплуатацияләү кагыйдәләрен бозу аркасында килеп чыгарга мөмкин дип белдерде Әлмәт муниципаль районы буенча күзәтчелек эшчәнлеге бүлеге. Башка темаларга. Гаилә җәмгыятьнең мөһим звеносы, шуңа күрә гаилә кыйммәтләрен саклау һәм гаилә институтын үстерү һәр дәүләтнең үсеш стратегиясе булып тора. Агымдагы ел Россия гаиләләре өчен үз яңалыкларын әзерләде. Башланган ел бигрәк тә керемнәре аз булган гаиләләр өчен уңай үзгәрешләр һәм куанычлы хәбәрләр белән башланып китте. Шуларның беренчесе 8 яшьтән 17 яшькә кадәрге балаларын ялгыз үстерүче әти-әниләргә һәм йөклелекнең иртә срокларында медицина оешмасына исәпкә баскан ханымнарга ай саен түләнә торган пособиенең күләме артты. Закон буенча әлеге түләүләрнең бәясе региондагы яшәү минимумына бәйле. Мәсәлән, ялгыз ата-аналарга бирелә торган пособие күләме яшәү минимумының 50% тәшкил итә. Татарстанда ул ел башыннан 10,245 сум. Пособиеләрнең артуы да шуңа бәйле. Әлеге төр түләү 1 елга билгеләнә. Аннары аны алыр өчен хокукның булуны кабат расларга кирәк. Авырлы ханымнарга түләнүче пособиеләр белән дә нәкъ шундый вәзгыять. Аның күләме регионда эшкә сәләтле гражданнар өчен билгеләнгән яшәү минимумының 50% тәшкил итә. Әлеге пособие гаилә кереме аз булган хатын-кызларга түләнә. Аны бала тапканчага кадәр ай саен бирәләр. Гыйнвар ае өчен арттырылган пособиеләр 2 категориягә дә февраль аенда күчереләчәк. Үчтән күбрәк бала тәрбияләүче күп балалы хатын-кызлар лайыклы ялга иртәрәк чыга алачак. Бу хакта Россия пенсия фонды хәбәр итә. Әйтик, 5 бала тәрбияләүче хатын-кыз лайыклы ялга 50 яшьтән чыга алачак. Кирәкле иминият стажы 15 ел диелә ведомствоның ВКонтакте социаль шелтәрендәге сәхифәсендә. Әгәр гаиләдә 3 бала икән, хатын-кызларның пенсиягә 57, 4 бала булса 56 яшьтән чыгу мөмкинлеге бар. Элегрәк экспертлар эш стажы зур булган һәм даими эш урыны булмаган пенсия алды яшендәге кешеләр дә лаеклы ялга вакытыннан алда чыга ала дип белдергән иде. Россия президенты Владимир Путин элегрәк пенсияләрне инфляция дәрәҗәсеннән югарырак күләмдә 8,6%-ка индексацияләргә кушкан иде. 2021 елда Татарстанда 35 меңнән күбрәк гаиләгә беренче бала туу белән бәйле түләүләр бирелгән. Демография ил күләм проекты буенча аларга 3489 миллион акча бирелгән. Бу хакта Татарстан Республикасы Икътисад министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итә. Шулай ук авыл җирлегендә яшәүче гаиләләр дә беренче һәм өченче бала туган өчен түләүләр алды. Шул ук вакытта республикада 36 меңнән артык 3 яшькә кадәрге бала махсус азык-төлек продуктлары белән тәэмин ителде. Балалар бакчасына йөрүче балаларга да ярдәм күрсәтелә. Бу очракта ата-аналар түләгән акчаның бер өлешен компенсацияләү мөмкин. Узган ел ил күләм проект нигезендә 7835 өлкән яшьтәге граждан һәм инвалид озак вакыт дәвамында карау системасы белән тәэмин ителде. Ил күләм проектлар 2019 елдан башлап Россия Федерациясе президенты Владимир Путин карары нигезендә гамәлгә ашырыла. Эшлекле дөньяда тагын нинди яңалыклар көтелә? Җавап алдагы минутларда. 9 январь көнне тариф коридоры киңәйтелүгә карамастан, транспорт хуҗаларының гражданлык бурычын мәҗбүри иминиятләштерү ОСАГО полисларының уртача бәясе үзгәрми. Бу хакта Российская газета яза. 2022 елның 1нче 3 атнасында ОСАГО буенча уртача премия күләме Россия Федерациясендә 5789 сумны тәшкил итте. Бу узган елгы күрсәткечләр белән тәңгәл диярлек. Шул ук вакытта илнең 23 регионында уртача премия төшкән, ә калганнарында элеккечә калган яки бераз гына арткан. Бу хакта Россия иминиятләштерүчеләре берлегенең әлеге чоры өчен беренче мәгълүматлары сөйли.
Миллион сумнан арткан кертемнәргә салына торган салым 700 мең сумнан артыграк булган депозитларга да салыначак. 2021 елның нәтиҗәләре буенча счетларында миллион сумнан кимрәк акча саклаучыларга да миллион сумнан артыграк кертемнәре булганнарга салына торган салым түлисе булачак. Бу хакта РБК агентлыгы хәбәр итә. Экспертлар ачыклавынча сүз еллык процентлары 42,5 меңнән арткан кертемнәр турында бара. Россиялеләргә декларацияләр тутырга кирәк булмаячак. Тиешле мәгълүматны кредит оешмалары салымчыларга үзләре җибәрә. Bir yılda кертемчеләргә түләнгән процент суммасын ясалма интеллект исәпләп чыгарачак. Шул ук вакытта бу исәпләүләр хезмәт хакларының счетларына һәм эскроу счетларына кагылмый. 2022 елда больничный буенча түләүнең максималь һәм минималь күләме, шулай ук аны исәпләү тәртибе үзгәрде. 2022 елда хастаханә буенча максималь түләү көненә 2572 сум 60 тиен тәшкил итә. Әгәр кеше 14 көн авырса, пособие күләме 36016 сум 40 тиен тәшкил итәчәк. Бу узган ел белән чагыштырганда күбрәк. Ул түләүләр өчен физик затлар керемнәренә салым салына. Димәк, бу суммадан 13%-ны алырга кирәк. Шуннан соң кеше кулына 31334 сум 26 тиен алачак. Бу хакта Российская газета хәбәр итә. Эшкә яраклы булма буенча түләү хезмәткәрнең хезмәт хакына һәм иминiyet стажына бәйле булганга, максималь пособиегә аена 78 мең сумнан артык хезмәт хакы ала торган һәм иминiyet стажы 8 елдан артык булган кешеләр өметләнә ала. Хезмәт хакы азрак, иминiyet стажы шундый ук булса, хезмәткәр уртача хезмәт хакының 100% күләменнән чыгып исәпләнгән түләүне алачак. Иминiyet стажы 5 елдан 8 елга кадәр булганда, больничный буенча түләү күләме уртача хезмәт хакының 80%-ны тәшкил итәчәк. Иминiyet стажы 5 елга кадәр булганда 60% түләү каралган. Иминiyet стажына бәйсез рәвештә хезмәткәр 7 яшькә кадәр бала белән больничныйда булганда хезмәт хакының 100% күләменнән түләнә. 2022 елда эшкә яраклы булма буенча минималь түләү көненә 456 сум 66 тиен тәшкил итә. Больничныйны исәпләү буенча керем исәпләнә торган чорларны алыштырырга мөмкин. Эшкә яраклы булма буенча түләү хезмәткәрнең уртача эш хакыннан чыгып 2 календарь ел буенча исәпләнә. Россия Федерациясы хөкүмәте Россия территориясендә теркәлмәгән дарулар сатып алу өчен резерв фондыннан акча бүлеп бирәчәк. Бу хакта Министрлар Кабинетының матбугат хезмәте хәбәр итә. Әлеге мәсьәләне җомга көнне узган утырышта тикшерделәр. Бу акчаларга коронавирус инфекциясын дәвалау өчен дә препаратлар сатып алу күздә тотыла. Министрлар Кабинетында билгеләп үтүләренчә, әлеге чара илдә коронавирус инфекциясына бәйле вәзгыятьнең начараюына бәйле рәвештә кертелә. Сатып алынган дарулар белән 838 меңгә якын пациентны тәэмин итеп булыр дип көтелә. Фатирга бәя арту һәм ипотека кредитлары буенча ставкалар күтәрелүгә дә карамастан, 2022 елда Татарстанда 3 миллион квадрат метр торак төзү ниятләнә. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә шулай дип белдерде. Соңгы елларда без иҗтимагый киңлекләр буенча актив эшлибез. Инде 3нче ел күп фатирлы йортларда 1000-нән артык ишек алдын үзебезнең стандартларга туры китерәбез. Моннан тыш узган ел 3 миллион квадрат метрдан артык торак файдалануга тапшырдык. Бу ел да шуннан ким булмаячак дип искәртте Миңнеханов. 2021 елда Казанда яңа төзелгән йортларда 1 квадрат метрның уртача бәясе 3тән 1гә артып 130 мең сумнан узып китте. Торак бәясе Россиянең барлык төбәкләрендә кыйммәтләнә. Шуның нәтиҗәсе буларак илнең зур банклары ел ахырында ипотека кредитлары буенча ставкаларның күтәрелү турында игълан итте. Дәвам итәбез. Интернет кытыртучымы, кыткаручымы? Әлмәттә яшәүче бер ханым корпоратив ташлама буенча савыт-саба юу машинасы сатып алырга теләп, мошенниклар хәйләсенә эләккән. 31 яшьлек ханым савыт-саба юу машинасы турында күптән хыялланган. Ул аны сатып алырга планлаштырып, озак вакыт кызыктыргыч тәкъдимнәрне өйрәнеп, акцияләрне күзәтеп барган. Бушлай игъланнар сайтында ул берни дә тапмагач, бер телеграм-канал хуҗасының отышлы тәкъдименә игътибар иткән. Ир көнкүреш техникасы кибетләренең берсендә тупланган бонусларны сатырга уйлаган. Ул шулай ук дустының бу кибетнең менеджеры булуын һәм техника сатып алуда ярдәм итә алачагын аңлаткан. Ират үз хезмәтләрен 4500 сумга бәйләгән. Хатын аның банк картасына сумманы күчергән. Ул вакытта зыян күрүченең сатып алырга теләгән савыт-саба юу машинасы 20726 сум тора, ташлама 10499 сум тәшкил итә. Мөрәҗәгать итүче таныш булмаган кеше җибәргән сылтама буенча узып, карта номерларын кертә һәм аның счетыннан 10499 сум акча салына. Файдалы сатып алуны хәл итәргә теләп, ярдәм итүчесенә шалтырата. Ират сайтта өзекләр булуын һәм аның хисабына акча кермәвен аңлата. Акчаны кайтару өчен тагын бер сылтама буенча күчәргә һәм карта номерларын күрсәтергә тәкъдим итә. Сайтта янә шул сумманы күчерергә кушкач, хатын-кыз кибетнең кайнар линиясына шалтырата. Бу вакыт эчендә гариза бирүче мошенниклар белән аралашкан булып чыга. Сайт чыннан да кибетнеке төсле. Андыйларны көзгө сайт дип атыйлар.
Көзгө сайт русча варианты зеркальный сайт дип атала. Шынлыкта рәсми сайтлар белән тәңгәл килеп эшләнә. Ләкин төп нөсхәләрдән айырмалы буларак адресында күзгә бәрелеп тормаган таныш билгесе яки өстәмә хәрефе булырга мөмкин. Кыргалдырлар корбаны булмас өчен белгечләр үтә дә сак булырга киңәш итәләр. Истә калдырыгыз, бер генә рәсми сайтта клиентлары белән башка мессенджерлар аша аралашырга чакмый. Хатын алданганын аңлап полициянең кизү бүлегенә мөрәҗәгать итә. Китерелгән зыян 15 000 сум тәшкил итә. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылган. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Ой, вообще отлично. Вообще очень прям благодарна организаторам. Тормыш рәхәтендә, саулык бәхетендә пенсионерлар кышкы уеннар оештырды. Азнакайда нәфис гимнастика буенча төбәк-ара ярышлар. Много слышала про этот музей и решила увидеть. Бөгелмәдә СССРга сәяхәт итеп була. Реклама тиз ачак, безнең белән калыгыз. Бүген Россиядә студентлар көнен билгеләп үттеләр. Алар арасында бу бәйрәм иң көтеп алынган һәм яраткан бәйрәмнәрнең берсе. Тик Татьяна көнен күптән түгел чираттагы сессияны ябучыларына түгел, кайчандыр студент булган һәркем искә ала. Һәр кешенең күңелендә студент еллары онытылмас күңелле вакыт. Шул ук вакытта ул кешене олы тормышка әзерләүче бер этапта. Уку йортларын тәмамлаганнар студент елларын бары җылы хатирә белән искә ала. Мин инде 6 ел студент түгел, тик тулай торактагы тормышымны һәм ашханәдәге тәмле ризыкларны әле дә хәтерлим. Әлмәтлеләр үзләренең студент елларын хәтерли микән? Мин үземнең студент елларын хәтерлим. Без үзебезнең одногруппниклар белән җыела идек, бергә матур гына ял итә идек. Уку елларын институттагы мин сагынам. Кайбер вакытларда мин аның турында уйлыйм. Ул одногруппниклар кайберләре минем дуслар булып калдылар. Хәзер дә без аралашабыз. Хәзер инде гаиләләр белән бергә без бергә ял итәбез. Үзенә бер интересный вакыт. Аны Глискә төшерәсең картайгач та и бер качан онытмыйсың. Это самый интересный вакыт икән студенческие годы. Больше всего запомнил, что вот здесь в техникуме учился. Там все было интересно. И учиться, и прогуливать. Шулай ук әлмәтлеләр хәзерге һәм булачак студентларга теләкләрен белдерделәр. Успехов и о продвижении их, чтобы нашли себе достойную работу и работали по этой профессии. Иң әйбәт вакытлары икән. Хәзер анда элек телефоннар юк бит. Карточка төшерә алмыйдыр, белмидер икән. Они, мне кажется, самые интересные, счастливые вакытлары студентларның. Всегда учиться. Больше ничего. Алия Байрамалова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Актив тормыш рәвеше алып баручы Әлмәт пенсионерлары да еш кына үзләренең студент чакларын сагынып искә ала. Шуңа күрә даими рәвештә хәрәкәтчән уеннар оештыралар. 12-3 яшь спартакиадасы кысаларында алар кабат саф һавада очрашты. Тулырак алдагы материалда. Шәһәр һәм район пенсионерлары актив рәвештә спорт белән шөгыльләнәләр. Башкалар белән дә үзләренең күтәренке кәефләре белән бүлешәләр. 2022 елны алар спорт ярышлары елы дип игълан иттеләр. Город наш славен вот этой активностью. Поэтому мне Шәһәребез активлыгы белән дан тота. Шуңа күрә мин шәһәр советы депутаты буларак бик шат. Без яшибез, шатланабыз. Пандемия тиз узып китсен, ә безгә озын гомер насыйп булсын. с вами будем жить долго-долго. Активного вам долголетия. Кышкы уеннар дип аталган беренче очрашуга башлангыч ветераннар оешмалары рәисләре һәм активистлары чакырылган иде. Кроме этого, в проведении этого мероприятия принимают... Бәйрәмне оештыруда шәһәрнең иҗтимагый оешмалары катнаша. Алар белән без бүген бик актив хезмәттәшлек итәбез. Шуңа бүген дә Дасаф автомәктәбе территориясендә без бу чараны үткәрә алабыз дип килештек.
мы договорились, что можем провести данное мероприятие. Күңелле атмосфера һәм дәртле биюләр салкын турында онтырга мәҗбүр итә. Скандинавия таяклары белән йөрү, йөзү, чаңгы, бала чактагы уеннар һәм башка күп кенә спорт төрләре пенсионерларны битараф калдырмый. Людмила Маратшина клубка 9 ел дәвамында йөри һәм мондый чараларның оештырылуыннан бик канәгать. Ой, вообще отлично. Вообще очень прям благодарна организаторам, чья эта идея была. Вообще, поднимает и тонус жизненный. Вообще молодцы. Я очень рада, что я здесь. Аның фикердәшләре аның белән тулысынча килешә. Аларның сүзләренә караганда, актив яшәү рәвеше физик форманы гына түгел, рухи һәм кәефне дә яхшы тотарга булыша. Бодрость духа, подъем, азарт. Атмосфера очень интересная, весело. Третий возраст, он как первый, как молодежь, почти как молодежь. Даже, наверное, они шустрее, веселее, чем молодежь сейчас. Пенсионерлар арасында 12-3 яшь спартакиадасы спортның 14 төре буенча уза. Алда әйтелгәнчә, яңа уеннарның берсе городки уены. Тик безнең активистлар моның белән генә туктарга җыенмый, тиздән алар Лапта исемле яңа уен үзләштерәчәк. Аның нигезендә рус халык уены ята. Якын арада планнар инде язылган. Аларны спортка бай эчтәлекле ел көтә. Өлкәннәрнең яшьлек еллары дәүләтебез Совет Социалистик Республикалар Союзы булып яшнәп яшәгән чорына туры килә. Шуңадырмы бу эпоха СССРның соңгы елларын бала чакта күреп калганнар өчен дә сагынычлы. Бүген ул чорга кайтып килү бик җиңел. Моның өчен күрше Бөгелмә шәһәренә барырга кирәк. Шәһәр читендәге промзонада СССР музее эшли. Ачык һавада урнашкан музейны бушлай карарга мөмкин. Экспонатлар металл кабул итү җирендә җыелган. Хәзер аларның саны арта башлаган. Монда музей турында белгәч, шәһәр халкы ул чордагы көнкүреш әйберләрен бирегә үзләре алып килә. Музейда безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Тимергә эретергә җибәрә алмаган мич капкачы төп экспонатларның берсе. Нәкъ ул СССР тарихы музеена нигез сала. Музей Бөгелмә шәһәре читендәге сәнәгать зонасында урнашкан. Хәзер мич коллекциясе тулы бер диварны били. Алар металл ватыкларын кабул итү пункты хуҗасы Виталий Исхаковның горурлыгы. Моннан тыш музейда иске радиоприемниклар, телевизорлар, үтүкләр, люстралар, самавырлар бар. Музей экспонатлары 300 дәнәдән артык. Мин бу эш белән 6 ел элек шөгыльләнә башладым. Без монда металл кабул итәбез. Башта мич капкачларын реставрациялый башладым. Шулай итеп эш алга китте. Экспонатлар җыела башлады. Биредә һәр әйбер күңелгә якын. СССР музее ул уникаль урын. Биредә һәркем 20нчы гасырның онытыла торган елларына сәяхәт кыла. Музейда өлкән буын күңелле сагышка чума, кечкенәләр үзләре өчен гаҗәеп дөнья ача. Күргәзмә экспонатлары ярдәмендә Совет Социалистик Республикалары берлеге дигән горур исем йөрткән күп милләтле илнең нәрсә белән яшәгәнен аңлау җиңел. Много слышала про этот музей и решила увидеть. Мин бу музей турында күп ишеттем. Менә хәзер килдем, күрдем, бик ошады. Кызыклы экспонатлар да шактый. Бирегә балаларны да алып килергә була. Музейга керү бушка. СССРдагы кебек. Будет очень интересно. Главное бесплатно, да, все как в СССР. СССР музее кунакларын Владимир Ульяновның чуен һәйкәле каршы ала. 1 ел элек аны күрше Лениногорскийның металл кабул итү пунктыннан алып кайтканнар. Виталий Исхаков дөнья пролетариатының булачак юлбашчысы булган яшь Владимир Ильичны кыйпылчыклардан җыя. Экспонаты очень ценные, они, во-первых, старинные все. Экспонатларның бик кыйммәтлеләре, борынгылары бар. Бик кадерле музей инде бу. Ял көннәрендә биргә халык гаиләләре белән килә. Өлкәннәр, улым, кара әле, мин шушындый мопедта йөреп үстем дип сөйлиләр. Монда ни генә юк. Старинные, все это вот с этим связано. Интерес населения. Бөгелмәнең транспорт урамы 9нчы йорт адресында СССР атмосферасына чумарга һәм шул вакыт рухын тоярга мөмкин. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе, яңалыклар вакыты. Азнакайда нәфис гимнастика буенча төбәк-ара ярышлар булып узды. Район башлыгы кубогына узган турнирда 300 спортчы катнашты. Аларның иң кичкенәсенә 3 яшь иде. Бу хакта безгә Азнакайдан Илмира Шәрифуллина хәбәр итә. Шәһәрнең Чатыртау-Арена спорт комплексында уздырылган бу ярышлар көн дәвамында оешкан төстә үтте. Чарада 3 яшьлек кичкенә кызлар да, спорт мастерлары да бар иде. Аларның чыгышын карау үзе бер бәйрәм. Мондый ярышлар районда инде 5нче ел рәттән уздырыла. Шунысын да искәртеп үтәбез. Моннан алдагы ярышлар узган елның ноябрь аенда булган иде. Нәфис гимнастика яшь спорт төре булып санала. 1913 елда Санкт-Петербургта физик культура институты каршында нәфислек хәрәкәте югары мәктәбе ачыла.
Яңа спорт түрі буенча беренче ярышлар 1939 елда Ленинградта уза. Бары ширек гасыр үткәннән соң гына Будапештта нәфис гимнастика буенча беренче рәсми халыкара ярышлар үтә. Нәфис гимнастика буенча үткәрелгән ачык турнирның директоры Виктория Миламаева район җитәкчелегенә рәхмәтен белдерде. К нам приехали. Бүгенге ярышларга Башкортстаннан, Оренбургтан, Әлмәттән, Казаннан һәм башка шәһәрләрдән килделәр. Шәһәр һәм район җитәкчелегенә мондый ярышларны үткәрүдә, нәфис гимнастиканы үстерүдә ярдәм иткәннәр өчен зур рәхмәтемне җиткерәм. Нәфис гимнастика белән шөгыльләнүче спортчылар ритмны тоярга, музыканы аңларга өйрәнәләр. Алар нәфис, түзем һәм көчле булып үсәләр. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, Яңалыклар вакыты, Луш Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.